2003 елда минем улыма нәк 1 яшь тулган көнне безнең әни эш пишмакларын пешереп, жимнасткаларын бәйләп, үз гомерендә беренче тапкыр 300 километр юл ара узып, Казанга килгән иде. Ул чынлап та авылдан бер кая чыккан хатын түгел. Сез аның ул вакытта күзләрен күрсәгез. Ул йортларны карый, ул машиналарның күплегенә шаккатып, ул юл буендагы гөлләрне иснәп. Ә безнең яши башлаган гына вакыты. Илфак, мин, кулда 1 яшьлек бала, җырлар язып карыйбыз. Җырларны кешеләр аңламыйлар, концертларга йөрмиләр. Дөресен генә әйткәндә, мин дә бармаган булыр идем инде ул вакытта. Акча юк, эш юк, ну шундый бәхетле вакытлар белсәгез. Шундый рәхәт, даширак ашыйбыз да, кайнар чәй эчәбез дә, идәндә ятабыз матраста хыялланып икәү Илфак белән. Ниндидер бер әбидән калган тараканны бер Казан читендәге квартираны снимать иттек. Әнине бик зурлап шунда кунакка алып килдек. Мин үпкәләтәсе килмәгәндер инде, җан кисәгем ишекне ачып керде дә, ай Алла, каем икән кызым. Хай кызым, ярар. Ярар кызым, мин авылга кайткач кибеткә төшеп сөйләрмен әле, бөтен гайбәт оясы шунда. Ана Гөлсинәнең тиле илсиясе дип әйткән идегез. Кремльгә карап тора торган 3 бүлмәле квартира алган әле минем кызым дип әйтермен әле ди. Кызым аның барыбер беркем дә белми синеке түгел икәнен. Бу тараканнарыңны кышлар җиткәч берәр нәрсә кылырбыз. Шулда булдым инде бәла диде. Әнинең үзе пешереп килгән эш пишмаклары белән чәйләр ишереп озатырга чыктым. Ул вакытта бит телефон заманасы түгел әле. Гел генә аралашып торып булмый, ара ерак. Уртанчы апай белән килгәннәр сагынылган булгандыр инде күрәсең. Аерылышып булмый сөйләшәбез. Авыл яшьләрен сөйләшәбез. Кызык, рәхәт белсәгез. Урамда шундый матур көне. Әни машинага утырган җиреннән чыкты бер мәлне. Кызлар, сайрам акрадыр. Атагызның холкы начар, кайтык әле ди. Кайтабыз, әни, мин әйтәм 5 кенә минут. Буламы соң инде 5 минут. Апай килгән бит әле монда. 5 минут, 10 минут, ярты сәгать, рәхәт белсәгез, әни онтылды, сөйләшәбез. Әни яңадан чыкты машинадан. Кызлар, сайрам акрадыр. Сайырдан да ныграк атагыз акрадыр. Кайтык инде әди. Ах, мин әйтәм, әни, никләргә генә шундыйсың син, әни, без бит, мин әйтәм, апай белән сөйләшәбез, син безгә мишать итәсең, әни, бар кирип утыр машинаңа, дидем. Нәк шулай дидем. Әни үпкәләде. Гомерендә дә безгә үпкәләгәнен күрсәткәне юк. Әни үпкәләде. Апай да сизде, мин дә сиздем. Әни елмайып, машинасына кирип утырды. Апай да кирип утырды да кузгалдылар. Кузгалдылар, шуның кадәрле авыр булып калды күңелдә белсәгез, мин кычкырдым әнигә. Мин алай булыр дип уйламаган идем, кычкырдым. Киттеләр кайтып. Нәк 2 атнадан әнинең үлгән хәбәре килде. Бу безнең соңгы сөйләшү иде. Сез минем нинди йөк белән яшәгәнне күз алдыгызга китерәсезме? Мин бит моны мине жәлләсеннәр өчен сөйләмим, Казан. Мин жәлләтүдән бик күптәннән узган инде, күрмәгән калмады. Нинди мәгънәсез бала кем анасына шундый сүзләр әйтә инде дип тә утырмагыз. Сез дә әйтәсез. Әйтәсез. Әйтәбез. Үпкәләтәбез дә, йылатабыз да, рәнҗетәбез дә. Ләкин беребез генә дә әнкәйләрнең күзләренә карап шундый сүзләр әйткәндә, нәк менә шушы сүзләрнең иң соңгысы булачагын белмибез. Минем кулымда бүген 16 яшьлек малай үсә. Метрда 83 буе. Әле мин аның нинди булачагын күз алдыма да китерә алмыйм. Ул шундый зур. Ул бик зур амбициялар белән Илфак малае. Кайтты бүген. Мин концертка чыгып китергә җыенам, спортзалдан кайтты. Тирләп пешеп кайтты, сумкасын атып берде дә, әни йөрмәле менә монда аяк арасында ты мне мешаешь ты. Нәрсә мин әйтәм? Ты мне мешаешь, әни, кит әле кырыгарак, ты миңа әйтә. Мешаешь ты.
Мен хәзер аңлыйм. Бигрәк авыр була икән. Бала әйткән авыр сүз.